Хәерле кич. Жылы апрель ахырына бакчачылар да, авыл хуҗалыгы белгечләре дә алданды быел. Кырау төшеп, Кама тамагында кыры белән виноград куаклары харап булды. Үсентеләрне җиргә утыртырга өлгермәгәннәр сөенә, менә утыртканнар киресенчә көенә. Быел уңыш булырмы, салкын, карлы майдан авыл хуҗалыгы нинди зыян күрде? Шул хакта бүген бакчачылар белән, авыл хуҗалыгына якын кешеләр белән без сөйләшеп алырбыз. Шуннан да менә бигрәк бу майны ничектер халык үзенең салкынлыгы белән кинәт гаҗәпсенеп кабул итте. Хәлбуки башка елларда да салкын килгәнлеге ничектер билгеле. Быел әле башка үзгәме ситуация? Метеорологка билгеле бу сорауны һәм бик күп мемнарда йөрде менә бу арада теге кар әле җирдә кар ята инде бәрәңге чәчергә чыкканнар инде хатын-кызлар. Без менә ул мемнарны бирик әле шуннан башлап җибәрик тапшыруны. Бу ел һава торыш һәр елны яз көне безнең циркуляция алышына, шуңа күрә башта безнең җылына, әмма ул алышында бетмәгәндә әле тагын салкыннар килә. Быел менә салкыннар инде безнең чынлап та аномаль, үзенчәлекле булды. Чөнки безгә салкыннар төньяктан гына түгел, хәтта менә шушы циклон бик югары булган сәбәпле безнең хәтта өстән стратосферадан да төште бу салкын. Шуңа күрә бу салкыннар әлегә дәвам итәчәк һәм температураның югарыга күтәрелүе әлегә күзәтелми. 20 искәртергә кирәк тамашачылар. Бүген дә кырау төшәчәк дип әйтәләр. Бүген дә кырау төшәчәк, иртәгә дә кырау төшәргә мөмкин. Температуралар 20 градуска кадәр җитәчәк инде әлбәттә. Чөнки бездә антициклон килде хәзер. Антициклон ул бит инде безнең болытсыз һава торышы, әмма салкын һава булганлык белән безнең төнле белән җылы өскә күтәрелеп китәчәк. Көндез инде кояш җирне җылыту сәбәпле безнең температура күтәреләчәк. Бу булгачны инде булды дип сөйләргә без барыбыз да булдырабыз. Белдекме соң без моны булачагын? Чөнки күп бакчачылар башын кашый башлады. Әллә кинәт килеп чыктымы бу? Майның салкын башланачагын без инде апрель ахырында синоптиклар әйткән иде. Әмма аның бу кадәрле салкын булачагы билгеле булмады, чөнки ул инде менә циклон шулай узып китәр дип фаразланган иде. Әмма ул менә теге төньяктан, әмма ул төште көньякка таба һәм шулай итеп ул салкын һава безнең төньяктан кирде. Кайчан җылытачак? Менә фаразларны без соңрак белербез, без бакчачыларга сүз бирик әле. Утырттыгызмы, нәрсәләр утырттыгыз? Кайсы елмаеп тора, шулай утыртмаган. Кайсы идәне? Монда инде төп бакчачы Гөлназа апа, конечно. Но ул әйтә башлаганча мин генә сөйләп китим дә, бер-ике генә сүз, аннан соң вакытта калмый. Син сөйләсәң калмый. Менә әлеге шушы башында әйттеләр, Кама тамагы турында минем аннан якын дустым бар. Һәм без аның белән хәбәрләштек, ул миңа төшереп җибәрде видеосын телефонга. Анда дөресен әйткәндә, бездә күрсәтәбез ул видеоны хәзер. Дөресен әйткәндә да дөрестән дә итек киеп чыгарлык кар яуган. Бездә бит инде аның хәле кар ямады, ләкин салкын төште. Аннан соң менә шу виноградлар турында да, ул виноградлар күптән утыртылган, алар инде матур итеп җылы вакытында теге яфрак ярып инде менә инде була дип иткәндә, менә бүген кичә күрдем, алар уже кып-кыры, всё яшеллеге дә юк. Агачы да биришкән инде күренеп тора. Менә хәзер виноградларны да күрсәтсәләр, безгә режиссерлар, яхшы булыр иде. Менә шуңа күрә әйтәс килә, теге теплица эчендә, парник эчендә утырганнар, менә нәкъ шундый хәлдә, алар инде матур ярылган яфраклары бөтенесе дә шып, инде нәрсәгә әйләнеп бетте дисәм. Синең дус инде балайса бу виноградчы егет. Синең дусмы дип виноградчы егет? Ничек алар? Виноградчы. Минем дус дип виноградчы егет түгел, минем үземнең бакчада виноград бар. Сез виноград турында сүз әйткәч кенә шуннан киттем. Дус малай ул минем Кама тамагыннан. Шуннан соң инде теплица белән парникка килгәндә алар инде шулай ук менә мин аларга пич белән инде җылыттым, чөнки анда да һава торышын җылытып тора кирәк бит инде. Хатын сөенде инде кергәч, парникта Ташкент диде. Шул булган. Менә шул. Гөлназа апага сүз инде. Юк, мин утыртмадым, чөнки минем инде бер тапкыр авызым пешкәне бар иде. Чәчәкләр утыртып куеп, 9 майда бөтен чәчәкләрем үлеп беткән иде. Шуңа күрә мин 9 май үткәнде көтим әле дип уйладым. Аллаһ Тәгалә шулай кушкандыр инде, көттем. Әле җылы юк. Шуңа күрә минем бөтен утырта сәйберләрем өйдә. Җылынганы көтәбез. Без узган ел менә 9 майда бәрәңге утырткан иде инде. Шуннан соң бернинди һава торышы үзгәреш булмады. Быел менә инде 9 майларда үтте. Әле менә бүген килгәндә радиодан да әйтеп киттеләр, тагын -5-ка хәтле чәчәк дип инде һава торышы. Бакчачыларның җайлы ул яктан, мин утыртмадым дип аның кадәр югалтыр әйбер зур түгел, ләкин менә зур глобаль авыл хуҗалыгы бу әлбәттә булай мин әле көтеп торам дип булмый. Сез ничегрәк гамәл кылдыгыз бу очракта? Бу мин баштан ук әйтеп китим әле, ни өчен безнең майда мондый
ситуация килеп чыкты. Чөнки безне жылы апрель алдады. Мин шулай дип уйлыйм. Жылы апрель жылы килде. Дөрестән дә соңгы 3 елда без фәнни тикшерү институты булгач, без бит аның учетын алып барабыз. Соңгы 3 елда инде апрельдә без жылы температура суммасын исәпкә алабыз. Гәрчә эффектив температуралар суммасын без майда гына ала башлыйк. Мәсәлән, ул средний годовой без аны 90 градус дип бирибез майда. Безгә апрель жылы килде, шуның хисабына бит инде безнең күңелдә дә бар бит татарның жылы көннәр эшләргә кирәк чыгып. Авыл хуҗалыгында инде кеше нишли көннәр жылы тора, чәчү вакыты җитте, әйдәгез чәчәргә чыгыра кирәк. Менә шул да безне бераз алдагандыр дип уйлыйбыз. Синоптиклар белән сөйләшү юк инде Нинди культуралар Синоптиклар белән менә жылы май дип чыгып чәчә башлаганчы нәрсә көтелә соң анда дип бер. Юк, дөресен әйткәндә монда синоптик та кирәк түгел. Монда 1 апрельдә чыгып чәчкечен тагып басуга чыккач, син нидер бер хәвеф булачагын алдан үзең дә әзрәк башыңны эшләтеп белергә тиеш. Нәрсә чәчелде соң? Нинди культуралар чәчү сороклары бик иртә ул вакытта чәчү дөрестән дә дөрес түгел. Хуҗалыклар буенча чөгендер, шикәр чөгендере, иртә арпа культуралары, бодай, көнбагыш, шулай ук кайбер хуҗалыклар инде кукуруз чәчәргә тотынган инде. Бу иртә чәчелде дигән сүз. Иртә сроклары буенча иртәрәк дип әйтергә була, но көннең кояш кыздыруы, температураны җыюы хуҗалыкларга тыңгылык берми. Шу майданнары зур, техника җитеп бетми, шуңа күрә хуҗалыклар мәҗбүри хәлдә иртәрәк чыгарга тырышалар, дымга салырга. Әгәр дә инде һава торышы шулай торган булса, дымның ачуы уже тишелеш ала алмыйбыз. Шуңа күрә бу максатта иртәрәк чыгып, шуннан чыгып карала. Менә салкын һава торышы хәзер нинди зыян китерде инде алар? Бәлки районнап кайсысында районнап хәзер генә әйтә алмыйм. Әгәр дә чөгендер тишелгән майданнарда, аларда майданнары үлде дип әйтергә була. Аларның майданнары әле ул кадәр күп түгел, аны яңадан чәчәргә туры киләчәк. Арпа майданнары кырау тисә дә үлмәде. Урожайы барыр булачак, ну азрак кимерәк булачак инде. Бар көнбагыш тишелеш алынган җирләр, көнбагышны пока карап торалар, нинди хәлдә икән. Әгәр дә инде ситуация тагында начарлана икән, аларны да яңадан чәчәргә туры килергә мөмкин. Тишелеп чыкмаганнарга зыян юк. Пока көтәбез аларның тишелеп чыкканнарын. Стефан Зәңгәр тимәгә Ашыккан, ашка пешкән дигән мәкалгә туры килде бу елга. Шулай бит. Бераз соңрак утыртуга менә ничегрәк карыйсыз? Чыннан да ашыккан, ашка пешкән бит. Мин әйтеп китәс килгән иде, ел-елга туры килми. Мәсәлән, үткән ел 1 майга күпчелек чәчү мәйданнары инде чәчелеп беткән иде. Шуңа күрә былтыргы апрель ае быелгысына караганда да исерәк булды. Әмма быелгы кебек майда бик салкыннар булмады дип әйтеп булмый. Чөнки көнчыгыш районнарында былтыр майның 10-сыннан соң 3 көн дәверендә -10-нан алып -14-кә кадәр салкын һава торышы булган. Ул вакытта күп еллык үләннәр үлгән иде, борчакта, шикәр чөгендердә былтырда мондый хәл булды. Безнең һава шартлары былай да кискен континенталь дип әйтәләр бит инде. Ул бер елны булмаса, икенче ел мондый вакыйга булырга мөмкин. Бүгенге көндә менә 50% чәчү мәйданнары безнең Татарстанда чәчелгән. Барлыгы 3300 гектар чамасы үлгән басулар бар. Аларның 1900 гектары язгырапс, 1300 гектар шикәр чөгендере, 50 гектар кукуруза. Ну, республика күләмендә әлбәттә бу бик кытышкыч, бик зур саннар түгел. Гәрчә айрым хуҗалыклар буенча зур булса да, но аларны инде әлбәттә яңадан чәчәргә туры киләчәк. Менә соңгарак калып чәчү буенча әлбәттә һәрбер агроном, һәрбер җитәкче дә үз эшен вакытында эшләп, мәсәлән, безнең белгечләр менә дөрес әйттеләр, туфракны бит иң беренче безнең шарт дымга салып кую. Әгәр дә без вакытында менә көннәр җылыткач бу эшләргә чыкмасак, алга таба да
Корылык эссе һава торышы булып корылык киткән булса, бу әлбәттә тагы да начарак Куркынычрак нәтиҗәләргә китергән булыр. Бездә аның кадәр куркыныч түгел дидек, ләкин без беләбез, Рәсәйнең кайбер өлкәләрендә бу чыннан да катастрофа дәрәҗәсендә кайсы өлкәләр сынап китик әле. Шулай, чөнки без бу былай язгы чорда әле җәйкенедә возврат холодов, салкыннарның кире кайтуына без күнегелгән. Без аны барыбер дә ничектер көтәбез. Хәвефләнеп булмаса да, менә көньяк регионнар өчен бу дөресен дә көтелмәгән хәл булды. Бүгенге көндә бит без беләбез. Тамбов, Воронеж, Липецкта гадәттән тыш хәл игълан ителде. Шушы салкыннар сәбәбендә менә бүген укыдым Волгоградта ул игълан ителде. Әле моңа өстәп бит әле без авыл хуҗалыгын гомумән күз алдына бит әле су басулар булды. Күп өлкәләрдә су басу буенча да шулай ук гадәттән тыш хәл игълан ителде. Шуңа күрә безнең икмәкләрнең бүгенге көндә менә салкыннан, су басудан аларның югалуы дөрестән дә ил күләмендә инде бу аянычлы. Һәр яктан сыныйбыз. Ситуация карап торам мен, нәрсәдер җитмәгән, кемдер җитмәгән кебек. Карип Илназбах булган җирдә Гүзәл Идрисов да булырга тиеш бит дип фикер йөртәбез без. Шуңа күрә рекламадан соң монда күрербез инде Илназбахның хәләл җиһәтендә. Рекламадан соң безгә кире кушылырга онытмагыз. Эфирда Таяның нотасы тапшыруы, без бүген майның салкыннары һәм шушы салкыннан күргән нәтиҗәләр турында сөйләшәбез. Менә бакчачыларга тагы бер кат мөрәҗәгать итеп сорау бирәсе килә, чөнки менә Гүзәл килгәнче Илназ да, Гөлназ да безгә без Аллага шөкер бик ашыкмаган идек, шуңа күрә зыянын күрмәдек диделәр. Бәлки Гүзәл үзегез күрмәсәгез дә күрше фәләннәрнең помидорлары, кыярлары, калган инде үсентеләрне югалтканнарын ишеткәнсездер. Булмадымы сезнең якларда? Күршеләр нәрсә югалтканнарын ишетергә дөресен генә әйткәндә вакыт юк. Тыңлап бирергәме? Үзебезгә килгәндә инде кичкенә малай белән шундый күп итеп борчак төрткән, ник берсе тишелсен шуның. Илназ анда белми калган. Бездә Аллага шөкер бар әйбәт дип тора иде. Йо, без бит теплиц эчендә генә утырттык инде, аның борчагы инде. Юк, без урам ягына төрттек әле. Беләм ансын инде. Инде ул. Таяның тасына гаилә килсә шулай башлана инде ул. Бергә бер ул бакча. Борчагын әйтергәм дип әйтте. Карагыз әле, без карап торабыз социаль челтәрләрдә. Сезнең теплицада помидорда утыртасыз, брусчында утыртасыз. Санап караганыгыз бармы? Теге аңа ашламасы да кирәк, күпме хезмәт керә. Бәлки утыртуга караганда сатып алу арзанрак чыкмый. Алай тигез. Ни нәрсә өчен утыртасыз? Зато аның кызыгы да юк, тәме дә юк. Нәрсә өчен утыртабыз? Менә хәзерге вакытта редиска белән рукколалар, суганнарыбыз гөрләп үсә инде рәхәтләнеп. Шуны үзе баша үзенә бер күңелле бит инде ул. Үзеңнеке файдалы дип әйтәм. Һәм балалар эшне күреп үсәләр. Алар беләләр менә теплица көндә су сибәргә кирәген. Петунилар менә шунда утырттык бит инде. Помидор бурычлар, алар әзрәк нитеп утыра инде, шелпрә ишеп. Аларны копларга вакыт та юк инде, Аллага тапшырган дидек та инде. Нәрсә булса шул булыр дибез. Кырау төшедән сез ничек сакланасыз, Гөлназ апа? Кырау төшүдән дә кырау төшкәнче утыртмыйбыз бит инде. Көннәр җылтып киткәч кенә утыртабыз. Ләкин минем бер елны булды менә чәчәкләр утырттым, әйтеп киткәнемчә, теге көннәр җылтып киткәчтен бөтен чәчәкләрем үлде. Шуңа күрә хәзер миндә шундый саклану чарасы бар. Хәзер сабан туйдан. Әбит июнь башында да кырау төшергә мөмкин. Ансы инде Аллаһ кулында. Ансы инде беркем дә гаепләп була торган түгел. Кар яу, ул менә мин хәтерлим аны, без студент вакытында да мәктәптә менә укыган чакта да бәрәңгә утыртырга да җибәрәләр, алырга да җибәрәләр. Һәр вакытта да октябрьдә да ул кар астында куллар эше бетәдер бәрәңгә алганда, майда да менә шайтыр бәрәңгә утырткан колхозларны мин аның кар яумыш калган. Ну бу елгы шикелле иттереп кар яу. Моның хәтле салкын булган. Әле мин бер кайчан да кар бабай ясарлык яуганы юк иде әле. Менә чыгып кар бабайлар ясарга буладыр әле. Аннан соң менә әйтәсең, Луиза, өйдә утыртырга кирәкме, кибеттән алсаң уңайлырак. Әлбәттә, кибеттән алсаң уңайлырактыр инде. Эш аз була. Ләкин бит ул үзеңнеке, шунда бакчан үз янында булып, аңа бит әле намус дигән әйбер дә бар. Әлбәттә. Шуның хәтлек җирен бар икән синең, мөмкинлеген бар икән. Ул бит үзе рәхәт. Нәрсә утырта икән Гөлназ Шәйхи? Гөлназ Шәйхи утырта помидор да, утырта кыяр, таш кабак, бәрәңге утыртмыйм, бер генә утыртып карадым. Борчак чәчмисезме? Борчак та чәчәм. Ләкин бурыч үстермим, чөнки бурыч яратмыйм. Калган бөтен әйбер дә үсә, кишер дә үсә. Аның хәтта шул редискасын гына да менә башка хәтле редискасы бар, кичә кер башладым, үзе тәмле. Кыз җитәргә җитәме, кыз чыгырга җитәме, шул суганы, кишере дигәндәй. Җитмәгән аласың инде. Ансың уңайлырак. Менә ничек кыздык, үзебезнең бакча турында сөйләшә башлагач. Шуннан да менә бакча темасыннан, кибет темасыннан без хәзер шуннан да базар мөнәсәбәтенә күчик. Менә бу салкыннарның алга таба бер төрле культуралар бәясенә һәм гомумән алганда шушы ипи бәясенә йогынтысы булачакмы икән? Менә моны бөтен социаль челтәрләрдә язалар инде, без бит моны карап барабыз, укыйбыз үзебездә.
бу не было бы счастья, да, несчастье помогло дигән гыйбарәгә туры килер, ләкин бу әйтеп шатланып ята алмыйбыз бит инде. Без бит авыл хуҗалыгында булгач, без һәрбер үлгән үсемлек өчен дә борчылабыз. Аны яңадан кире чәчәргә кирәк икәнен дә беләбез. Әле сороклар безгә чәчәргә мөмкинлек бирә, шуңа күрә ул уйнап алыр инде, ләкин әле бит үзебезнең амбарларда сатылмаган ашлык күләме дә бик зур. Шуңа күрә бу елысында Алла бирсә әле барыр шөгән өлешендә чәчсәк, алсак, бәя бик кискен үзгәрмәс дип уйлыйм, башка сәбәпләр барлыкка килмәсә. Менә әйтеп торалар безгә климатологлар, метеорологлар, әле салкыннар булачак, кырау төшәчәк. Димәк, бу чәчмәскә дигән сигналмы сезгә, агрономнарга? Чәчмәскә дип булмый әйтеп. Бар салкын температураларны чылата тагын культуралар бар, җылы культуралар әйтик. Салкын культуралар бар, шул борчак, шул арпаларны, бодайларны барып чәчмичә булмый, потому что аларны вакытында дымга тагарга кирәк. Да озаграк торачаклар җир астында тикшереп чыгу вакытлары, но нинекен без аның яхшы тикшерүшен ала алабыз. Инде җылы яратучы шул кукуруза, шул шөгендерне, соя, да, без соңгы елларда соя культураларын уже чуть соңраграк чәчәргә туры киләчәк. Бөтен нәрсәсе сроклары буенча көзгә уборка чыгарга кирәк, аның өлгереп бетү вакытта кирәк безгә. Кар яугачаларны сугып йөрүдән булмый. Шуңа күрә бу срокларга сыешып, вакытында көзгә вакытка уборкага чыгарга мөмкинлек бирсен өчен. Илек уборкадан соң сабан туясызлар, быел сабан туядан соң уборка ясарлар. Надир әфәнде, сез бит инде безнең агроном, кырдан басудан әйләнеп кайтмыйсыз. Үзегезнең бакчагыз бармы? Бакчам бар. Нәрсәләр чәчтегез? Сездә алдандыгызмы? Яхшы һава торышына юкмы? Тормыш иптәшем нәрсә тәри шуны чәчә. Минем басуларым башка җирдә. Бакчада основном тормыш иптәшем команда итә. Кишерләр чөгендерләр чәчелде, суганнар утыртылды. Парниктан. Аларны кыраудан сакларга кирәкме? Кыраудан сакларга тикшереп чыкмаса, пока андый куркыныч юк. Әле алар тикшереп чыкмадылар. Кишердә чөгендер дә алар салкында тикшереп тагын берләр. Хатын бакчада, мин басуда. Сездә кем төп кеше? Главный сездә. Бакча буенча төп кеше, баш кеше кем сездә? Бакча буенча хатын, акча буенча мин. Илнас бакчаны кайтып күрергә вакыты каламы икән дип тә сорыйсы килә минем. Бар. Үзе рәхәт бит ул шунда казынып ятырга. Менә теге ашаган белми, тураган белә дип әйткән шикелле, шунда эшләсәк, менә шу кичкенәләр дискында, без аны кичкенә вакытта менә мәктәптән укып кайтканда да бакчадагы шушы кешенең, күршенең бакчасы булсын, кешенең бакчасы булсын, суганын гына изеп ашау да тәмни. Хәзер дә менә шуны ул хәзер самый тәмне сочный чагы суганның. Үзеңнеке инде үзең. Яшел суган. Яшел суган, ул инде әзрәк бераз үсеп китеп теге калынайып савыкларын кеш аның тәме дә бетә, үзәсе дә килми, күзгә дә күренми ул теге. Рөстәм әфәнде, авыл хуҗалыгы фәннәре докторының бакчасы бармы? Нәрсәләр утыртасыз? Авыл хуҗалыгы фәннәре докторының бакчасы бар, әмма ул күбрәк чәчәкләр, анда газон сыман. Ашый торган әйбер түгел дигез. Бар, алары да бар. Монда күбрәк авылда да, тияниләрдә дә быел әле бакча эшләренә алай чынлап торып керешкән юк. Юк, чөнки һава торышы да ирек бирмәде, салкынлыгы да бер вакыт бар әле. Менә безнең эфирга күреп торам, берәү дә алданмаган, бөтен исенемдә әле нәрсәдер алдан күңелләре сизгән, белгән кебек. Өмет бар әле. Сұрык шуннан да, менә һава торышы кайчан тәгаен җылытачак, кайчан инде мөмкин тотынырга бакча эшләренә? Июньдә инде. Бакча эшләренә тотынырга була инде, әмма кырау төшәсенә фаразлар килгәчтән кырау төшүдән саклый торган тукымалар сатыла бит инде зур гипермаркетларда. Шуларны алып куеп, алар белән сакларга кирәк. Кырларга килгәндә инде аларның үз әйберләре бар, сакланат ысуллары бар, аларга өйрәтеп торырга кирәкми инде. Әмма мин бакчачыларга, авыл кешеләренә шул тукымалар алырга дип киңәш итәр идем. Әлегә менә Европа модельләре дә безгә җылы
кызу эссе көннәр киләчәк дип фаразламый. Җәйнең безгә кыш көне әлбәттә әйттеләр, җәй кызу эссе булачакны Эль-Ниньо, Ла-Ниньо дип инде, әмма аның тәэсире әле безгә кадәр килеп җитмәгәндер. Менә хәзер магнитная буря бара бездә. Шуның тәэсире белән дә быел бездә антициклон тагын блокирующий булып калырга мөмкин. Һәм безгә тагын салкыннар килергә мөмкин төн яктан. Шуңа күрә июньдә дә хәтта мөмкин кырау төшүләр. Менә нәкъ телевизорда мин һава торышында ачкан кебек сөйләдегез. Конкретно. Менә бер кадәр күчеш юкмы хәзер климатта? Чөнки соңгы вакытта чыннан да майлар суык, әле июньдә дә суык, ләкин октябрь, хәтта ноябрь башлары да җыл бу климатның күчүенә һәм бәлки инде шушы шәшү сезонында күчүгә ишарә түгелме? Юк, бу глобаль җылынуга бәйле, әмма безнең 0-дән күчү, 5 градустан югарыга күчү яз көне наоборот апрельгә таба күчә, көз көне инде кышкы якка таба күчә. Ягъни безнең бу көннәр саны орта, җылы 0 градустан плюска, 0 градустан минуска күчү көннәре арта. Әмма аның менә шулай сикереп йөрүе тагын барлыкка килә шушы глобаль җылыну белән. Глобаль җылыну дигәчне ул җир шарында бөтен җирдә җылына диде уйлый кеше. Әмма чынлыкта ул алай түгел, чөнки безнең кайдыр булырга тиеш салкын, кайдыр булырга тиеш җылы, кайдыр бик җылы, кайдыр бик салкын. Шуның аркасында разность энергия барлыкка килә. Безнең циклон нәрсә бит инде? Җылы һава белән салкын һава килгәчтән алар әйләнә башлыйлар. Менә шулай итеп шундый зур масса барлыкка килә. Менә хәзердә шул глобаль җылыну аркасында бездә көтелмәгән, булмаган күренешләр барлыкка килде, күзәтелә. Менә сез әйтеп киттегез, авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшләүче белгечләрне өйрәтергә кирәк түгел, алар нәрсә эшләргә кирәклеген белә. Без сорыйк инде алайса, кыраудан сакланып буламы ул? Кыраудан масштаб зур саклану чарасы юк андый масштабларда. Була кичерәк бакчаларда, алмагачларга, анда төтен җибәрү суллары кырауны зур күләмдә кырларда андый юк. Мондай кешенең табигать нәзәрәк сиземләве, иртәрәк яз килү, соңрак салкын бәрәчәге сизелә. Шуңа күрә беренче вакытларда салкынны түзәтгән культураларны, соңрак уже күңел сизә башлагач, табигатьнең яңаруына, шуннан уже җылы яратучы культуралар чәчү генә каралса. 1 минут вакытыбыз калып бара. Бүтән кешедән сорап чыктык бакчалары турында. Айтуган әфәнде, сезгә чират җитте. Бармы бакчагыз? Бакча бар, ләкин мин инде һаман да шул оештыру эшләре белән шөгыльләнәм. Аркылы ятканны бастырып куям, басып торса ашамаса яткырып куям. Өстәлгә чыккач ашыйсыз. Өстәлгә чыккач өстәлгә чыккач бар безнең дип каядыр изләп алырга мөмкин мин. Монда безнең редиска күренгән иде. Гомумән инде шул тормыш иптәше, чөнки безнең иртән чыгып китеп, кич белән инде шул басу кырлар әйләнеп кайтмыйча без үзебезнең бакчага кайтып кера алмыйбыз. Шуның белән. Менә бит. Аларның ышанычлы кулына тапшырылган безнең кичкенә бакчалар, түтәлләр. Гомумән дөнья хатын-кызлар кулында инде. Безнең Минем басуга йөри торган чак диген син. Шулай дип безнең тапшыру ахырына да якынлашты. Бик зур рәхмәт шуннан да фикерләрегез өчен һәм зур бер теләк, әлбәттә, менә шушы суыкларның, салкыннар нәтиҗәсе мөмкин булган кадәр азрак булып, инде көздә мул уңыш белән сөенергә насыйп булсын. Амин. Рәхмәт. Сау булыгыз.